Хәерле көн, хөрмәтле әти-әниләр, туганнар, килгән кунаклар. Бүген без гомерлеккә истә калачак вакыйга белән уртаклашыр өчен бирегә җыелдык. Алинә белән Илназның вәгъдәләшү, парлашу тантанасы шаһитлары без бүген. Һәрбер кыз кичкенәдән үк әкияти принц турында хыяллана. Матур, тырыш, көчле һәм тәкәббер. Шул ук вакытта хисле, романтик һәм ярата белә торган. Аның тормыш юлында очрап, нык итеп кулыннан тотып, язмыш сукмагыннан тайпылмыйча, ышанычлы итеп бәхет иленә алып бара алачак ир турында. Ә ул шундый саф күңелле, эчкерсез, хөрмәт итә һәм ярата белүче. Ул Алинәнең йөрәген яулаган кеше. Ул һичшиксез аны иң бәхетле итәчәк. Бүген ул искиткеч чибәр һәм күз яуын алырдай матур. Илназ әле бер кайчан да аны шул кадәр дулкынлану белән көтмәгәндер. Ә безнең Алинәбез таң атканчы йоклый алмагандыр. Бу моментны күз алдына китереп, шушы юлдан алмаз янына баруын кат-кат уйларына кичергәндер. Бүген ул үз мәхәббәтенә, сөйгән кешесенә, тормышта иң якын булачак кешесенә таба юл тота. Хәзер аның кичкенә нәфис куллары әтисе учларында. Әтисе кызына карап бик сөенә. Чөнки аның кызының бүген иң бәхетле көннәренең берсе. Каршы алыгыз әтисе белән кәләшебез Яшьләребезнең бер-берсенә булган хисләре кичкенәдән туа дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки Илназ белән Алинә бер мәктәптә укып, бергә уйнап үсәләр. Алинә 9нчы сыйныфта булганда, Илназ инде 11нчедә укый торган була. Шуңа да матур кызны әллә каян күреп алып, аңа гашыйк була. Иртә сайын мин сиңа вәгъдә итәм, күкәй тәбәсен пешерә башладым. Әгәр дә шаярмыйча гына әйтсәк, мин яраткан хатының сине ир итеп, хөрмәт итеп яшәргә ант итәм. Өебезне җылы тотырга, яратуда гына тотырга ант итәм. Мин сине яратам. Вәгъдә бирәм, матурым, квартирада носкиларны ташламаска. Машинада рульдә барганда, кырыйда өйрәтеп барганда, сиңа кычкырмаска. Эштән вакытында кайтырга. Вәгъдә бирәм, үзебезнең балаларыбызны тигезлектә үстерергә.
башка вәгъдә бирә алмыйм.